Сәлем дуслар. Шафл стиле нинди стиль ул? Брейк-данс, хип-хоп, дэнс-холл һәм башка төрле стильләрдән ул нәрсә белән аерылып тора? Бу сорауларга безгә бүген шафл стилендә биюче Айдар Тахиров җавап бирәсәк. Сәлам Айдар. Сәлам. Айдар, шафл стиле нинди стиль ул? Шафл ул күбрәк аяклар белән, шундый молодежный стиль, шуны ярата торган. Вот. Күбрәк шуны хип-хопка охшаган. Башка стильләрдән нәрсә белән аерыла? Башка стильдә анда все тело взаимодействует, монда күбрәк аяк һәм кул аз гына используется шулай. Айдар, әлеге стильгә өйдә өйрәнеп буламы? Өйдә вообще легко. Мин үзем өйдә өйрәнергә начинал и вполне. Но только соседи будут жаловаться. Шәп, син бу бию төренә үзең килдеңме, яки сине берәрсе өйрәттеме? Мин үзем өйрәнгәнем, YouTube'та күрдем дә, аннары шулай ниндидер обучалка күрдем дә, шулай өйрәнә башладым әкрен генә. Айдар, ничә яшьтән бу стильдә биергә өйрәнергә була? Бу стильне 6-7 яшьтән өйрәнеп була. Һәм яшьләре юк, любой возрасттан биеп була. Өйрәнер өчен вакыт күп кирәк буламы? Былай 1-2 ай точно кирәк булачак. Башында өйрәнгәндә 1 сәгать кирәгәчәк, аннары инде 2-3 сәгать. Шафлда иң популяр хәрәкәт нинди? Иң популярлары Running Man һәм Charleston. Шафлер биегәндә аның аяклары җиргә тими кебек тоела. Бу нәрсәгә бәйле? Ул шулай булырга бик күп тырышырга кирәк. То есть очень много тренироваться, чтобы добиться этого эффекта. Айдар, сез бию дәресләре үткәрәсезме? Хәзер дәресләр үткәрәм онлайн, Zoom һәм WhatsApp аша. Айдар, сез Instagramда популяр шафлерларның берсе, видеоларыгызны анда куйганда мондый популяр булырмын дип уйлаган идегезме? Юк, мин моңа хәзер түгел идем, көннән-көн подписчиклар арта. Хәзерге вакытта, мәсәлән, TikTok'та 1,5 миллион кеше бар. Айдар, сезнең видеоларыгызга карап, бу әле соңгы саннар түгел дип әйтә алам. Узакламый 10 миллионга да җитерсез әле. Уңышлар сезгә. Рәхмәт, мин сезгә телим биеп яшәргә. Дөрес, хәрәкәттә бәрәкәт. Айдар, мин берничә шафл хәрәкәтен өйрәнергә булдым. Карамал булсызмы? Карыйм. Әфәрин, килеп чыга. Ләкин тырышырга кирәк, үземнең дәресләремдә көтәм. Дуслар, бүген бездә шафл стилендә биюче Айдар Тагиров иде. Айдар, рәхмәт сиңа. Шаян ТВ студиясында сезне көтеп калабыз. Килермен. Сау булыгыз. Been a money pop shop, fuck a lemon and baby gon' smell blood tread every minute road way when the people no feel when I hit it every time I see a beat I hit it to the kid and nobody give a fuck about the roof. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.